Фикерләрегезне сөйләгез әле. Хыялым чынга ашты, мин бик күп еллар шушы мин әйтә дә алмыйм. Мин хыяллана идем, ләкин мин уйламадым шулай тиз булыр дип, шул хыялым чынга аша дип. Менә хәзерге вакытта Әл-Хәрам мәчетендә һәм Кәгъбәтулла тирәсендә әйләнүемне мин зур бүләк дип саныйм Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы баруымны оештыручыларга Раббым Ходаем сәламәтлек, җан тынычлыгы бирсен, барыбызга җәннәтләр насыйп итсен. Беренче тапкыр бит сез нинди фикерләрегез, нинди хисләрегез туды? Тәүге тапкыр һәм тәүге тапкыр һәм кичерешләр дә, фикерләр дә төрле. Хәзерге вакытта мин теге бу җиде тапкыр әйләнү, без тәваф кылуны гына уйлыйм ахры. Ләкин чынлыкта әйтәләр, бер тапкыр килгәчтен икенчегә киләсең, өченчегә киләсең. Ләкин мин әле кайтмаган, ләкин икенчегә киләсең. Шулай әйберләр бар һәм гомумән бөтен мөселманнарның шушы шартны үти алуларын сәбәптә телим. Зур хыялыгыз булгандыр инде, алга таба тагын берәр хыялыгыз калдымы әле тагын? Әлегә юк. Әлегә юк, чыннан да иң зур хыял иде һәм ул чынга ашты, Аллага шөкер. Ә калган хыяллар, планнар, аларны Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, алар кабул булыр.